Хотун фильминде өтім ден экоквест оңының Дмитрий Спиридонов атынан өйә білтаға түрді семерді оскол өліхеттері оны веренәтчілері иккіс түгілінтер еніталар. Оңы сүрін сыйла видеоры ғырағырды веренәтчілері ұлыс историятығар, сахамы культуратығар сығыры болар. Манта тутан баранган уга барага. Очагыла мандык уго испеки хага манта тутухан жавап фильмномустан келе. Это оларга интересный вопрос. Берелер конец Александрова ден тугы ден эти көдөрөн берди бит. Оны сенен бу күрәккә эдеричеккә күреләр хаңатын генел вопрос бар бит. Онниго 12 станцияны араксан 5 килях 10 команда кытынна. Кас станциясын өренәтчиләр ара соруктары толоран салгы энергия эби сорудагылан иһенләр. Хүрәкәли бара. Бу бар торот. Оны хаян. Хатут. Мам бу тогара бөгәдәҗүч. Оны бөгәдән барын булды. Юатан кара. Кылдыктак. Амчестун. Станциялар компаниян сететен булалара оню когонордук сытыр хатта. Бир тухалак түймәк командалар килне уттан быгырга бастыгы көмөнөн орорга үйрәннеләр. Оғылар көктәхті көтіннілер, бартын білелер әбіт, дейін қата өрдім. Около информация дисплейный платы. Сбербанда, вадуч. Станциялар улускин нарас мундуктаргар бәбәләртен тейчу турар болан оғылар бір часы егер төһә кылларына әлбәк сордағы толорору сүйрүнән сырыттылар. Өрүскө сыһыннах, өрүспүт бу флоратыгар, тулавир әйгетигар, өрүспүт түгәр үләли жаңга сыһыннах дигән вопрослар турбуттара. Ол оны кинләр ыйтыгар коридор кудук болбакка бәйдә задача кудук хоту хортаннар бардын эпитәтләр. Қаллан төһәтә тымнытын иһин оғылар көктәгә кыттан бәйләргәр саңанылыннар билиләрен чиңәттиләр. Химия, физика соконнарын бәя сатабылын мындыр өйү сыты толкую, түрген туттуны бәбәтин кытасытемнән баһалан, туга сирәхтәхтик сылжар бүлебене карыстырып кыгах барын бигәтигә өйдәдиләр. Василина Федотова, Евгения Брахов, Алексей Старостин, Саха телевидениете, Юэһә